Коллегалар, хайыр ертелер баршаңызға. Ғабдулла Тоқай тұрмышы хамижаты 3 томлы китап шығуға бағышланған матбуғат конференциясын башлап жіберебіз. Һәм біздің бүгінгі спикерлар. Марсель Илдарұлы Ибрахимов, Ғалимжан Ибрахимов исемендегі Тіл әдебиет һәм сәнгать институтының текстология бөлігі мөдире, Лейсен Радиф қызы Надыршыны, Ғалимжан Ибрахимов исемендегі Тіл әдебиет һәм сәнгать институтының әдебиет білімі бөлігінің үлкен фәнни хезмәткәре һәм Азат Марс улы Ахунов, Тіл әдебиет һәм сәнгать институтының фәнни хезмәткәре. Марсель Илдарұлы, ең бірінші болып сөзіне сізге тапшырабыз. Әлеге проект турында қысқаша гына сөйләп узыгыз әле, аны барлыкка китерү идеясы кайчан туды һәм ул менә быел ниһаять инде реализацияләнде. Хәерле көннәр, хөрмәтле коллегаларыбыз. Biz инде сез белгәнегезчә Тукай белән институтта даими рәвештә озак еллар шөгыльләнәбез. Менә 21 гасырда да берничә зур проект дөньяга ашырылды. Алар арасында сез беләсез Тукай энциклопедиясы, Тукайның 6 томлык академик басмасы һәм менә ниһаять 3 томлык итеп нәшр ителгән Тукай Ғабдулла Тукай тормышы һәм иҗаты. Ғабдулла Тукайның тормыш һәм иҗат хроникасы өчен материаллар дигән зур проект. Без бу проектны 2017 елда башлаганбыз. Һәм аның беренче китабы 2018 елда чыкканы. Ул китапта Тукайның балачак Казан арты чоры дип әйтәбез инде, һәм җаек чоры яктыртылган. Шактый күп материаллар тупланган иде, архив материаллары, истәлекләр, башка чыганаклар кергән ул китапка. Һәм менә аннан соң 3 ел үтүгә без икенче, өченче китапларны да әзерләдек. Биредә инде Тукайның Казан чоры яктыртыла, андагы вакыйгалар, андагы шәхесләр, Тукайның бәйрәсе дип әйтәбез инде без. Тукай булган мәдәни яссылыклар, Тукайның сәяхәтләре, барысы да бу китапка кергән. Шунысын да әйтергә кирәк. Концепция ягыннан бу яңа басма. Сез беләсездер, 2003 елда безнең институтта Тукайның кечкенә генә форматта чыккан Тукай тормыш һәм иҗаты ел язмасы кергән. Анда фақат фактлар гына бирелгән. Фәлән елда менә шул вакыйга булган, фәлән елда әйтик, анда фәлән көндә Тукай җаектан Казанга килгән, фәлән елда ул фәлән әйбер чыгарган. Без монда Тукайны мәдәни фонда күрсәтергә тырыштык. Димәк, монда Тукай укучыга бу китап Тукай турында гына мәгълүмат бирми. Ул шул чордагы татар мәдәнияте турында мәгълүмат бирә. Нинди газета, журналлар булган, алар арасында нинди мөнәсәбәтләр булган, Тукай нинди татар зыялылары белән аралашкан, кемне яраткан, кем белән каршылыкка килгән, менә ничектер инде нишкәлекләрен Лейсен ханым ачыклар бу мәсьәләләрнең үз чыгышында. Димәк, менә бу проектның үзенчәлеге дә шунда. Тукайны без милли мәдәният фонында ниндидер төрле мәдәни контекстларда күрсәтергә тырыштык. Тагын бер моментны әйтеп үтәм. Бу проект ике телдә проект.
Демәк, менә укучы аның беренче дип әйтәбез инде өлеше татар телендә. Аннары иллюстратив материал һәм һәрбер китапның икенче өлеше ул рус телендә. Демәк, без моны татар укучысына гына түгел, без моны рус телле укучысына да тәкъдим итәбез. Ихтыяҗ бик зур. Менә без үзебез ничек дип уйлыйбыз? Тукайны беләләр, без Тукайны беләбез. Сез Татарстандан читкә чыксагыз, андый мәгълүмат, Тукай турында мәгълүмат бик аз. Һәм менә мин бер моментны гына искә төшерәм. Бер 2-3 еллык без Татнефть белән бер проект, Азат Марсович та катнашкан ул проектта «Краткая история татар». Һәм миңа Мәскәүдәге редактор сорый. Без менә татар әдәбияты турында материал ясыйбыз. Ну, мин инде аның белән әңгәмә кыру нияте белән мин аннан сорыйм. Сез нинди татар шагыйрьләрен, язучыларын беләсез? Ул миңа әйтә, Гүзәл Яхина ди. Анда Тукай да юк, Әмирхан да юк, Галиаскар Камал да юк. Билгеле инде бөтен редакторлар да алай түгел. Ләкин әлбәттә безнең тагын да бер максатыбыз бу татарлар турында, татар әдәбияты турында, татар әдипләре турында мөмкин кадәр күбрәк мәгълүматны рус дөньясына да чыгарырга, рус дөньясына да бирергә. Шуңа күрә бу ике телле проект. Сүзне тамамлап шуны да әйтәсем килә. Безнең дәүләтебезгә рәхмәтлебез, чөнки бу проект быел беләсез бит инде 2021 ел ул милли туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителгән иде. Һәм шул тагын да бер мәсьәлә бар. Быел ул тагын да Тукайның туына 135 ел тулуы белән дә бәйле. Безгә матди яктан безнең хөкүмәтебез ярдәм итте һәм тагын да бер әйбер бик күңелле. Бу проект, бу китаплар Минтимир Шәрип улы Шәймиевның Хәйр фатихасы белән чыкты. Менә аның Тукай милли кыйблабыз дигән сүз башы бу китапны ачып җибәрә. Без аңа һәм үзебезнең хөкүмәтебезгә аның өчен бик рәхмәтлебез. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Лейсан ханым, менә шушы 3 томнан торган басманың һәр кайсы турында бераз гына эчтәлекләргә итеп сөйләсәгез иде. Рәхмәт. Хәерле көн. Һәр барчагызга да. Бу Тукай хроникасына материаллар инде коллегам әйтеп киткәнчә 3 китаптан оешты. Аның беренчесе Тукайның бала чагыннан алып җаектагы тормышына багышланган. Һәм шуңа бәйле Тукай тормышындагы мөһим вакыйгалар, мөһим урыннар, аның тормышында әһәмиятле урын алып торган шәхесләр турында шактый җентекле мәгълүмат урын алган. Һәм шушы китапта инде Тукайның шагыйрь буларак формулаша башлавы, җаектагы иҗаты да җентекле анализланган. Тукайның Казан чыры тормышы һәм иҗаты ул 2 китапка бүлеп эшләнде. Бу бүленеш очраклы түгел, инде Җамал Вәлидиюк аның иҗатының Казан чырын 8-нче, 10-нче һәм 11-нче, 13-нче елларга бүлеп тикшерә. Аннарысында әдәбият галимнәре, Тукайны өйрәнүче галимнәр тарафыннан бу бүленеш киң таралган. Шуңа нигезләнеп бу китаплар менә шушы хронологик шикләрне үз иченә алды. Икенче хроника материалларның икенче китабында 8-нче, 10-нче елларда Тукайның тормышы һәм иҗаты, аның даирәсе, аралашкан шәхесләре
кайсы газета, журналларда хезмәт куйганы турында мәгълүмат алырга мөмкин. Шәхесләрдән әлбәттә инде ул Фатих Әмирхан, Сәгыйть Рәмиев, Галиәскәр Камал, Вафа Бәхтияров, ягъни Тукайның Казанга килгәннән беренче көннәрдән аралашкан һәм аның җан дусларына әйләнгән шәхесләр турында мәгълүмат бар. Һәм шулай ук Әл-Ислах, Яшин газета журналларында аның эшчәнлеге яктыртыла. Һәм бу китапта Тукай белән бәйле Казандагы Тукай урыннары турында да сүз алып барыла. Ягъни Тукай Казанга килгәч кайда яшәгән, Казанның кайсы урыннарында булырга яраткан, бу урыннар аның белән бәйле нинди тарихны саклый һәм гомумән бу урыннарның үзләренең тарихы нинди, алар татар мәдәниятендә, шул чордагы мәдәни тормышта нинди роль уйнаганнар, шул турыда мәгълүмат табырга була. Һәм әлбәттә инде Тукайның иҗаты да, шушы шәр иҗаты да яктыртыла. 3нче китапта Тукайның 11-13 еллардагы тормышы һәм иҗаты яктыртыла. Бу китапта аның, мәсәлән, Аң журналында, Ялт-Йорт журналындагы эшчәнлеге анализлана. Шуңа бәйле инде әлбәттә аның Хәсәниләр белән мөнәсәбәте яктыртыла. Һәм тагын бу китапта зур бер бүлекне Тукайның сәяхәтләре алып тора. Безгә инде мәгълүм, Тукай бу елда Әстерхан, Уфа, Петербург һәм башка шундый Россиянең төбәкләрендә була, сәяхәтләр кыла. Ул бу вакытта күп төрле шәхесләр белән аралаша. Аның бу сәяхәтләре вакыйгаларга бай була. Аның тормышында зур эз калдыра һәм ул килгән шәһәрләрдә, төбәкләрдәге татар халкы ішінде ул зур вакыйга була. Шуңа бәйле аның, мәсәлән, Акчуралар, Юсуф Акчуриннар белән, Хәсән Акчуриннар белән мөнәсәбәте менә шундый контекстта аның шул төбәкләрдә татар зыялылары белән мөнәсәбәтләре дә яктыртыла һәм иҗатының шушы чорына бәя бирелә. Булардан тыш, әлбәттә, китапларда иллюстратив материаллар урын ала, кушымта рәвешендә аның иҗади ел язмасы бирелә һәм русчага тәрҗемәләренең дә кемнәр тарафыннан тәрҗемә ителгән, кайларда басылган, бөтенесе турында мәгълүмат урын ала. Рәхмәт сезгә. Азат әфәнде, сүзне сезгә тапшырабыз. Тукай фәненең киләчәктәге перспективалары турында да бераз гына сөйләп китсәгез иде. Исәмсез, хәерле көннәр. Миңа кадәрендә әйтелгән сүзләргә мин кушылам. Монда төп мәсьәлә нәрсәдән гыйбарәт? Тукайны инде без ничә 100-100-гә якын ел өйрәнәбез. Тагын аның өйрәнерлек әйберләр бармы, калдымы? Шул сорау килеп чыга инде, килеп туа. Менә бу китаплар, бу 3 том Тукайны яңача өйрәнү буенча беренче адым. Безнең институтыбызда мирасхана бар. Сез беләсез, Кремльдә урнашкан. Мен шул мирасханада эшлим. Тукайның автографлары, язмалары бездә саклана. Алар өйрәнелгән, әлбәттә. Ләкин Тукайны тагын ничек итеп өйрәнергә була? Нәрсә барсыннан? Булай карасак, юк кебек. Чөнки бөтен әсәрләрне без беләбез, аларны кат-кат чыкканнар. Ләкин монда мәсьәләләр бар. Без аны институтта бу турыда шактый еш кына очрашканда, гыйльми утырышларда бу мәсьәләләрне күтәрәбез. Чөнки Тукайны булай гына калдырып булмый, ул бик зур шәхес без. Шуңа күрә аның иҗатын өйрәнү дәвам итәргә кирәк. Беренчедән, менә Совет вакытында чыккан хезмәтләр Тукай турында, алар менә бөтен тулайым итеп, бөтен дөреслекне чагылдырамы? Менә шундый сорау килеп туа. Миңа калса юк. Чөнки әдәбиятка, чыганакларга, кемнеңдер фәлән язучының әсәрләренә карата төрле караш, төрле фикер булырга мөмкин. Гомумән ул Тукайга карамый, бөтен монда килеп туа, монда бөтен татар әдәбияты мәсьәләсе. Урта гасырдан башлап, Кулгалидән башлап, Тукайга кадәр без бу татар әдәбиятын яхшы өйрәнелгән дип уйлыйбыз. Ләкин чын барлыкта ул алай түгел.
Чөнки ул совет вакытында совет идеология күзлегеннән өйрәнелгән ул әдәбиятка бәя бирелгән хезмәтләр турында сүз бара. Вульгар социологизм дигән термин бар һәм башка терминнар. Димәк, бу гомумән теге мейнстрим ул вакыттагы совет вакытындагы кысаларында язылган хезмәтләр инде бу. Төп фикер нинди? Bütün vakıgalarının kulminasyon noktası Oktyabr Revolüsyası. Demek bu bütün neler yazıcılar, orta asır yazıcıları Tokay hem başka şol nege hizmet etkenler. Bu yakın ayı bu kulminasyon noktanı nege taba baru bilen hizmet etkenler öz eserleri bilen. O gümen şol tendensiya var hem onlardan qutulurga gerek. Тукай mı болсын, Мөхәммәдияр болсын, Кул Гали mı болсын, аларны яңадан өйрәнергә кирәк. Әйтик, урта гасыр Мөхәммәдиярлар, Нәҗил Фәрдисләр һәм башка бу дини әсәрләр. Дин күзлегеннән өйрәнергә кирәк аны. Яңадан нидер анда Гадел патша ма, анда нәрсәдер гаделлек һәм башка шундый ниләр, әйтик, Дантелар белән чагыштырулар, божественный комедиялар һәм башка шундый әйберләр ул совет караш инде бу әйбергә. Шуңа күрә без хәзер әкренләп инде инглизчә әйткәндә step by step бу нигә барабыз әкренләп, чөнки аны тизлектән итеп үзгәртеп булмый, яңача караш. Һәм бу китаплар инде яңача караш. Тукайга килсәк, нишләргә була? Нәрсә өйрәнергә була? Беренчедән әле өйрәнелмәгән, без белмәгән чыганаклар бар. Әйтик, анда шул фикер газетлары табылмаган, әйтик, аларны эзләргә кирәк. Алар каядыр ята, иманым Камил, шул Казакстанда аны барып яхшылап тагын өйрәнергә кирәк. Махсус экспедицияларга чыгып, чыганакларны, яңа чыганакларны эзләргә кирәк. Жандармерия белән бәйле чыганакларны, архив документларын өйрәнергә кирәк. Чөнки без бит әйтәбез инде, Тукай буенча Казанда материаллар юк диярлек жандарм фондларында. Мин үзем дә шактый шөгыльләндем ул фонд белән, күрмәдем, таба алмадым. Biz бит совет вакытында күрдек инде, шундый зур большевик дип әйтмәделәр инде. Менә мәсәлән, бар иде Рафик Измайлович Нафиков, беләсездер, аны тарихчы, профессор, университет профессоры. Ул аны гомерен куйган шул большевик ясамакчы булган инде. Күпме инде теге бөтен архивларны актарып, бу советлар саенда бер нәрсә таба алмады. Шуңа күрә бу Тукай буенча архив материалларын яңадан барларга кирәк. Мәскәүдә, Петербургта, центр фондлары бар Петербургта һәм башкаларны бу икенче әйбер, икенче юнәлеш. Өченче чит илдә Тукайны ничек өйрәнәләр? Чөнки ул мәсьәлә бар, ул телләр белән бәйле. Да инглиз, французна түгел, да гарәп, парсы, япон телләрен дә белергә кирәк, төрек телләрен белергә кирәк. Менә бу мәсьәлә бар. Чөнки Тукай турында бик шактый бай әдәбият бар, фәнни әдәбият. Менә без бердән-бер менә күргәнсездер, менә бу 10 ел элек чыккан Михаил Фридрихның Тукай как объект идеологической борьбы китабын. Шактый кызыклы китап, монда яңа караш. Татарстан китап нәшрияты чыгарган китап, ул хәзер инде аны табып булмый. Менә ул мәсәлән, менә бу караш, чит ил кешесенең караш, читтән караш. Һәм мондый карашлар алар күп. Шуңа күрә инде менә без нидә бу турыда уйлыйбыз, беләбез. Бу мәсьәләне минем Гүзәл Гимадинова исемле аспирантым бар, менә хәзер ул теманы бирде, Тукайны чит илләрдә өйрәнү буенча тема бирдем, хәзер ул аны белән шөгыльләнә. Чөнки монда телләр белү кирәк. Монда ни генә түгел, әйтик, мәсәлән, инде элекеге Совет Республикадан алсак та, яхшы өйрәнелгән булса дип өйрәнелгән дип санасак та, юк, алай түгел. Хәзер Совет Союзы җимерелгәчтән, Советлар Союзы җимерелгәчтән әле шактый яңа әдәбият чыккан. Без аларны белмибез. Мәкаләләр, китаплар. Михаил Барзан тамамлый. Һәм шул ук өйрәнү буенча мөхаҗирләр әдәбияты, газет, журналлар, аларны да без белмибез. Япониядә, Кытайда, Германиядә, Польшада һәм башка анда шактый Тукай турында яңа мәгълүматлар бар. Менә буларны барысын да тупларга, җыярга кирәк. Менә бу Тукайны яңадан өйрәнүгә хезмәт, ярдәм итәчәк дип саныйм мин. Рәхмәт сезгә. Марсель әфәнде, белүемчә, әлеге хезмәттә Мәскәү бүлегендә алырга өлгергән. Ул турыда да әйтеп узсагыз иде.
Ен. Башта мин Азат Марсович әйткән сүзләренә кушылып, бер генә фикерне әйтәсем килә. Чынлап торып, менә безнең советлар вакытында Тукайга караш ниндидер бер идеяга нигезләнгән иде. Ул, әлбәттә, бу идеяның ниндидер, бу идеяда ниндидер социологизм өстенлек хөкем сөрә иде. Бар менә Тукай, ул демократик рухлы язучыбыз, аның тирәсендә бар шундый ук, аның даирәсендә бар шундый ук демократик рухлы язучылар, әйтик, Галиаскар Камал, Фатих Амирхан, Вафа Бахтияровлар, һәм аңа каршы чыккан кадимчеләр. Әйтик, менә сез беләсез бит инде Тукай, әйтик, Әхмәтҗан Сайдашев белән Баян Хак газетаның нәшире белән гел ниндидер тарткалашып торган, аңа каршы ниндидер эпиграммалар, памфлетлар аны тәнкыйтьләгән, һәм менә шундый фикер бар иде. Без менә бу проектта бу социологик фикерләүдән баш тартырга тырыштык. Без ниндидер гасыр башында социаль каршылыкларны инкар итмибез. Алар булган. Чөнки ул вакытта татар мәдәниятендә, татар сәяси тормышында күп фиркалар булган. Алар арасында дискуссиялар, бәрелешләр дә булган. Без булар турында язабыз. Ләкин без Булары әйбәт, булары җәдидчеләр, менә булары кадимчеләр, булары начар дип ул фикердән баш тартырга тырышабыз. Чөнки кадимчеләр дип йөрткән безнең төркем, аларның да татар мәдәниятенә керткән өлеше, татар мәдәният тормышында уйнаган роле гаять зур. Менә Баян Хак газетасын, менә Лейсан ханым язды аның турында. Нинди генә затлы кешеләр анда үз әсәрләрен нәшер итмәгән. Фанатиклар гына түгел, әйтәләр бит инде. Анда дини фанатиклар гына, дини фанатиклар органнары булган. Юк. Анда зур галимнәребез, зур зыялыларыбыз үз әсәрләрен бастырып барган. Һәм менә фикеремне йомгаклап, сүземне йомгаклап шуны әйтәсем килә. Тукайга без күп төрле карашны хәзер тудырырга тиешбез. Бер караш белән шикләнмәскә, һәрбер укучыга менә без бирәбез. Менә шундый фактлар булган, укучы үзе хәл итсен. Без үзебезнең фикеребезгә укучыларны буйсындырырга тырышмадык бу проектта. Һәм менә сез сорадыгыз, без бу проектны Мәскәүдә милләтләр буенча федераль агентлык конкурсына тәкъдим иткәнек. Ул конкурс ключевое слово. Ул менә аның нәтиҗәләре яңа гына мәгълүм булды. Һәм Аллага шөкер, бу безнең проектыбыз әйбәт, шәп фәнни проект номинациясында лауреат булды. Беренче урынны яулады. Һәм димәк инде без әйтәбез инде Россия дәрәҗәсендә дә, Россия дәрәҗәсендә дә бу проектны гына күтәрү түгел, бәя бирү генә түгел, үзебезнең менә Тукайыбызга да, безнең татар әдәбиятыбызга да бәя бирү дип санарга мөмкин. Рәхмәт. Бу җиңүгез белән без дә сезне ихластан котлыйбыз, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Симбик апа. Микрофонга якынрак бераз. Ишетелми. Тукайның бит хәзергә кадәр фәнни биографиясе юк.
Аның Кырлайга кайчан киткәне, 7 яшьтә киткәнме, 8 яшьтә киткән түгел, ачык түгел. Бу беренче сорау. Менә моның буенча эшләү бара, аның фәнни биографиясын төзү буенча. Икенче сорау. Анысы менә Галия Кайбесканың Тукай турында истәлекләре бар. 3 томлык истәлекләре бар, анда Тукай турында да бар. Менә алар өйрәнеләме? Ул Галия Кайбеска музеенда саклана белүемчә. Алар өйрәнеләме? Тагы бер сорау. Менә сез рус телендә дә бар дидегез материал. Бу материал тәрҗемәме, илемләр шушы икенче төрле материаллармы? Үшінші сұраудан башлайым әлі. Менә біз бұл проектқа алынғанда нинди юл белән барыйк дигән сүз килеп туды. Гади юл ул менә татар тексты бар, әйтик, аны кемдер татарча яза, һәм аны рус теленә тәрҗемә итәргә. Һәм biz ул юл белән дә бардык. Димәк, сез ниндидер менә рус һәм татар теле элешләрне чагыштырганда игътибар итәрсез әле. Ул айрым бүлекләр тәрҗемә буларак бирелә. Ләкин шул ук вакытта менә шигърияткә анализ ясаганда без уйладык, biz бит бу Тукайның шигърият үзенчәлеген рус телле укучыга җиткерергә тиеш. Ул аңа якын булырга тиеш. Шуңа күрә без менә шигърияткә багышланган элештә төгәл итеп тәрҗемәдән баш тарттык. Сез укыганда игътибар итәрсез. Алар айрым рус мөхитендә рус әдәбиятын белгән, менә рус телендә, рус әдәбият теориясендә горизонт читательского ожидания дигән термин бар. Аны хәзер тәрҗемә итү читендер инде. Менә аның рус телле укучысының укучы тәҗрибәсеннән чыгып, без Тукайны рус шагыйрьләре белән чагыштырып та күрсәттек. Биредә. Димәк, айырма бар. Беренче сорау нинди иде? Фәнни биографиясы турында. Бик әйбәт, бик мөһим сорау. Менә игътибар итегез әле. Без бу китапны Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты хроникасы өчен материаллар дип билгеләдек. Ни өчен без мондан башладык? Чөнки беренчедән бу фәнни популяр хезмәт. Бу, менә сез әйтәсез, фәнни биография, ул фәнни проблема. Фәнни биографияны әзерләү ул фәнни проблема. Ләкин безнең беренче институтның миссиясе әле Тукай тормышы турында фәнни мәгълүматны генә түгел, киң катлау укучыга аңлаешлы итеп мәгълүматны бирү, җиткерү. Шуңа күрә без Аллаһы боерса, менә бу фәнни биографияга һәм хроникага дип әйтик инде, беренче адымын ясадык дип уйлыйбыз, һәм киләчәктә инде сез куйган, анда менә Азат Марсович әйтте, архив материалын актарырга кирәк, аларны табырга кирәк, аларны эзләргә кирәк. Алар берникадәр монда керделәр. Ләкин эшлисе эшләр бар, ачыкланмаган мәгълүматлар әле бар, җитәрлек. Иншалла эшләргә дә эшләргә. Бәлки Галия Кайбецкая беләсезме? Кайбецкая. Кайбецкая мәсьәләсе бар. Чөнки хәзерге вакытта төрле караш бар инде. Ул да теге үз заманы өчен, үз вакытындагы идеологияны, мөхитне исә тотып язылган әйберләр дигән фикер дә бар. Һәр билгеле шәхесләребезгә карата бик дөрес булмаган фикерләр дә яңгырый. Гомумән ул чыганак, бердән-бер чыганак дип әйтеп булмый. Ул менә бу истәлекләрне, алар бик субъектив. Шуңа күрә ул нигә нигезләнеп ул чыганак
шыраклыкка негизленип нендир фикир йөртергә фикир йөртмәс идем мен. Шөгыльләнер ки без гыйльми институт, фәнни институт. Шуңа күрә инде без төрле берничә яңалыкка нигезләнеп ниндидер фикер йөртергә тырышабыз, ниндидер нәтиҗә ясарга тырышабыз. Шуңа күрә инде без нигездә архив материалларына нигезләнеп эшлибез. Чыганакларга, язма чыганакларга, ниндидер теге истәлекләр инде алар яхшы, кызыктыр, ләкин алар субъектив күп очракта. Шуңа күрә Тукай турында эзләргә кирәк, шөгыльләнергә кирәк материаллар белән, чөнки мин әле уйлыйм, бәлки бардыр, чөнки бу нигә игътибар итмәгән, нигә идеология туры килмәгән документлар булырга тиеш. Мен шәхсән мин үзем бераз икенче безнең язучыбыз бар, Витен Мусах Егезәдә үз вакытында бер 20 ел белән шөгыльләнә башлаган идем. Төркияләргә барып, Төркия архивларында эшләп һәм безнең архивларда һәм кызык кына бер әйбер таптым. Бөтенләй гомумән билгеле булмаган Мусах Егезәдә турында табылды ветеринария архивының ветеринария институтының архивында, фондында, милли архивта. Әтисе, әнисе турында мәгълүматлар, бай мәгълүматлар. Каян килде ул, бер нигә күрдем дә бер ссылка, әйтик, аның инкәше нидә катнашкан дип сходкада, һәм шул сходка материалларын күтәреп, һәм башка. Шундый шул ук Тукай буенча да табарга була. Монда теге группа белән махсус шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм мин. Булырга мөмкин. Петербург материаллары әле нидән яхшылап өйрәнелмәгән дип уйлыйм мин. Әйтик, анда кул язмалар фондының центрлар фонды бар, кул язмалар институтында. Анда карасагыз, анда ике имза бар, анда бу материаллар буенча. Бу мөмкин түгел, татар әдәбиятына, тарихына караган анда Миркасым Госманов, Абрар Кәримуллин ниләр имзалары тора. Бу ни белән шөгыльләнгән кешеләр, документлар белән. Алар анда шактыйлар, гарәп графикасында һәм башка да Смирнов, Центр Смирнов фондлары һәм башка. Монда әле перспектива зур дип уйлыйм мин. Димәк, менә бу нигә тотынырга кирәк инде, максатчан рәвештә. Шуңа күрә мин бик оптимистик карыйм инде, оптимист буларак бу мәсьәләгә перспектива зур дип уйлыйм мин. Рәхмәт сезгә, безнең тагын сораулар бар. Мөршидә апа, рәхмәт. Дил журналы Мөршидә Кыямова. Менә сез әйттегез, чит илләргә чыгарга кирәк, эзләнергә кирәк дип. Минем сорау бар. Габдулла Тукайның туган авылы турында тарих китабы язылганмы? Аның туган авылының тарихы бәлки әзерләнеп ятадыр име, бармы? Әле менә сез чит илгә чыгык дисез. Һәм без Габдулла Тукайның әти-әнисе турында беләбезме? Булар өйрәнеләме? Әтисе кем булган? Әнисе кем булган? Аларның нәселләре өйрәнеләме? Менә мулла икәнен беләбез аның әтисе. Нишләп алар шулар вакытсыз үлгән? Менә булар турында сораулар бармы? Һәм бунысы беренче, икенчесе, менә бу китап 3 томлык китапны хәзер без кайдан алырга тиеш, кайдан укырга тиеш? Һәм ул китап мәктәп укытучыларының кулына тоттырылачакмы? Чөнки безнең мәктәпләрдә кызганыч ки, шул туган телдә суанасы шүрәле һәм Тукай безнең бүйük шәхес итеп, Шут Ленин кебек итеп укытыла. Менә без бит инде үзебез коммунистлар шурында укыдык. Без Ленин Аллаһы Тәгалә кебек фото күрсәтәләр. Хәзердә Габдулла Тукайны без менә шундый бер нинди тәмәкедә тартмаган ул, мәдрәсәдән кашып, пивода эчеп йөрмәгән, аларны күрсәтмибез. Гәрчә сез үзегез әйтәсез, төрле яктан күрсәтергә тырыштык дип, әйме? Менә күпме дәрәҗәдә үзегез каршы да килдегез, Галия Кайбицкаяны фикерләрен. Мин башлап җибәрим. Менә заманында мин бер хатирәләрне китерим әле үземнең. Заманында мин бер конференцияда Тукай милли миф буларак доклад ясаган идем. Аны бик кызыклы итеп тыңладылар, ләкин ничектер күп сораулар тудырды ул минем чыгыш, ничек инде миф ул бит инде әкият сыман дип тә әйтергә тырышты. Чынлап торып, безнең әдәбият белемендә дә
Тукай белемендә дә Тукайга бәйле ниндидер бер стереотип формалашкан. Без менә Тукайыбызны пьедесталга менгереп куйдык та, ул шунда зак еллар тора. Тукай, бийек Тукай дип әйтәбез. Ну, пьедесталга дип әйтим инде. Мин мавзолей дип әйтмим, пьедесталга. Әйе. Менә бу проектның безнең идеясы да бу стереотиптан әзрәк китү. Менә мәсәлән без әйтәбез, заманында менә Җамал Валидинең хезмәтләрен алсагыз, шул ук мәҗмугый әсәрен алсагыз, ул анда яза. Күп кешеләр ди ул яза. Тукай вафат булгач, аның үлемендә милләтне гаепләделәр. Милләт Тукайны коткара алмады. Менә аның теге начар мөхиткә кереп китте Тукай, һәм аңа беркем дә ярдәм кулын сызмады. Шулай итеп Тукай бетте, милләт гаепле дигән фикерләр бар дип яза ул. Һәм шул ук вакытта яза, юк ди, алай түгел. Аңа ярдәм итүчеләр булды. Ана шул мөхиттән коткарырга теләүчеләр булды. Ләкин Тукайның үз характеры бар иде. Ул без бит әйтәбез, идеальный дип күз алдыбызга китерәбез. Ну, Тукайның ул Тукай кеше булган, яшь кеше булган. Шулай бит. 27 яшьтә син әле ниндидер идеальный кеше була аласыңмы, юкмы дип сорау туа. Әлбәттә, без Тукайны милли идеал итеп кабул итәргә тиеш, иманым камил, ул шулай, ләкин шул ук вакытта без аны тере кеше дип күрсәтергә тиешбез. Менә әйтик, Рәмиев, Сәгыйть Рәмиев белән аның мөнәсәбәте. Ие, Сәгыйть Рәмиев акча булмау сәбәпле, фәкыйрьлек кичергән булу сәбәпле, ул Бәянел-Хак газетага эшкә керә. Тукай шундук аңа карата ниндидер сатирик памфлетлар, ниләр, газета, журналларда чыгышлар ясый башлый. Хәтта ки аның белән талаша да. Менә кем монда хаклы дигән сүз. Без әйтәбез, монда гомер буе әйтеп бардык. Әйе, монда менә ул Сәгыйть Рәмиев үз идеалларына хыянәт иткән, демократик фикерләүдән баш тарткан, менә Тукай шуңа күрә хаклы. Бит бу зур сорау. Без монда бу китапта Тукай хаклы дип язмыйбыз, Рәмиев хаклы дип язмыйбыз. Без фактларны гына китерәбез. Ие, шулай булган. Укучы үзе ниндидер нәтиҗәгә килергә тиеш бу фактлардан чыгып. Һәм сезнең беренче сораугызда бик дөрес иде. Менә бу безнең проектыбызда зур галимебез Зөфәр абый Рәмиев катнашты. Ул шактый күп бүлекләр авторы бу проектта. Һәм менә ул инде озак еллар Тукай теге Казан арты авыллары күтәрү, алар турында ниндидер тәфсилле хезмәт белән шөгыльләнә, мин аны беләм. Иншалла, Аллаһ Тәгалә озын гомер бирсен. Иншалла, берничә елдан бәлки ул хезмәт дөнья күрер. Чөнки чынлап торып, монда архив материалларында карарга кирәк. Бу авылларның бу авылда яшәүче кешеләрне дә барлырга кирәк. Менә без бит әйтәбез, менә карчык нинди әле ул, оныттым исемен, Шәрифә, менә Шәрифә карчык ул ниндидер безнең тискәре образ булып калган. Шулай бит инде. Һәрберебезгә мәгълүм, мескен Тукай теге ялан аяк, каядыр ишек төбендә, ишеге аны каткан, аша алмый, йөрәксез Шәрифә агай аны кертми.
Şerife ağay tugel, apay, da, karşık deyip eytəbiz indi. Kim ol? Менә Зөфәр абыйның мондагы бу китаптагы берни кадәр мәгълүмат ул метрикаларны, шул ниләрнең Кышлавыч авылының метрикаларын өйрәнеп, ул ачыкларга тырыша һәм үз версиясын тәкъдим итә бу Шәрифә карчыкка бәйле. Шәрифә карчыкка бәйле дигәннән генә бер фикер әйтәсем килә, фикер түгел, шулай ишеткәнем бар. Шәрифә карчыкның дәвамчылары судка биргән дип. Менә нишләп безнең әбине шулай күрсәткән? Ул факт дөресме, юкмы? Ансын хәзер әйтә алмыйбыз. Менә мин сезнең сорауга җавап бирмәкче идем. Әлбәттә, монда мифология бар, мифлар шактый күп. Шуңа күрә инде монда гомумән ул гуманитар фәннәр, әдәбият белеме, тарих, ул ниндер теге буш сүз сөйләү кебек аны кабул итә халык. Ләкин ул бик ныклы, ышанычлы фактларга, документларга нигезләнгән, ягъни документлар белән эшли торган фән ул. Бик төгәл фән. Шуңа күрә инде менә мәсәлән Тукай белән бәйле минем дә мәкаләләрем бар. Менә 10-20 ел чыккан, мин беренче яза башладым дисәң икән Тукай турында. Аның гади кеше буларак, аның төрле проблемалары һәм башка. Күп менә шактый тәнкыйть сүзләр ишетергә туры килде, шул безнең аксакал галимнәребез тарафыннан. Нигә син шундый Тукайны пиздисалдан төшерәсең? Бездә дөрес тә бәлки идеалларыбыз булай да юк инде. Бездә бердән-бер шул Тукай белән Муса Җәлил бөтен дөньяда белә торган ике шәхес, аларны пиздисалдан төшерергә ярамый, берничек тә тәнкыйтьләргә ярамый. Алар идеал булырга тиеш. Менә зур галимнәребез, өлкән галимнәребезнең фикере шундый. Ләкин ул вакытта язып караган идем, менә аны гади кеше буларак мәкаләне шактый проблемалар булды. Ләкин монда фәнни хезмәт турында сүз бара. Фәнни хезмәттә без инде теп-төгәл бөтен фактларны, дөрес фактларны, документларны файдалап язарга тиешбез. Мифология күп, шул ук мәсәлән, мисал өчен мин китәр алам, әйтик анда гади бер сюжет инде. Ни Тукай хәерчектә теге үз йорты булмагач, Болгар номерларында яшәп ятарга мәҗбүр булган һәм башка. Сез яшәп карагыз хәзер шәһәр уртасындагы гостиницада. Мин ачып карадым, ул арзан түгел, 50 тиен манда, көн сайын 50 тиен түләп шәһәр уртасындагы гостиницага түләп карагыз. Тукай түли алган димәк, акчасы булган, бу нигә түләп барырга. Ул әйберләр бар. Менә бу факт, инде менә газета белән чагыштырып карагыз, бәяләрне чагыштырып карагыз, ул вакыттагы һәм Тукайның номерын яшәгән бәясен табарга була. Бик зур рәхмәт, безнең вакыт кыса булу сәбәпле мәсьәләләр булды. Аңа җавап бирик әле, китапны кайдан сатып алып бала? Мин әйтәм. Һәм мин теге чит ил турында әйтмәдем бит. Безнең Россиядәге архивлар турында сүз алып бардым. Нигездә архивларда шөгыльләнергә кирәк. Монда авыл тарихларында табарга була, метрикларында күтәрергә кирәк һәм башка. Менә бу китаплар инде аларның шундый не бар, үзенчәлек, алар дәүләт ярдәм белән чыга. Без аны сатуга чыгара алмыйбыз. Шуңа күрә инде теләгән оешмалар, әйтик анда кемнең теләге бар, институт исемә директор исеменә язып, менә бу сорарга була, сорап алырга бу китапларны. Мәктәпме ул, анда ниндер татар җәмгыятьләре һәм башка без бирәбез. Бушка Безнең бирәбез. редакцияларга да бүлеп бирәбез. Редакция мен инде әйттем, Татмеди исеменнән исемлек белән әйтергә фәлән китап кирәк, директор исеменә язарга кирәк. Рәхмәт, Һәм без инде ачык нигә бирәбез, PDF-та һәрбер китапны биреп барабыз. PDF формасында. Стәмәгенә кертеп әйтәм, бу китаплар алар 1000 дәнә тираж белән чыктылар. Аларны кызганычка сату мөмкинлеге каралмаган, ул проект башка төрле. Без сезне барыгызны да җомга көнне 2дә бит. 2дә яңа милли китапханәдә аның презентациясында көтеп калабыз һәм без анда аны килгән тамашачыларга өләшү мөмкинлеге каралыр дип өметләнәбез. Рәхмәт, соңгы сорау. Min xahiş olayla hem mektep jurnalı. Benim de Sa'id Emif turunda söz çıktı. Şunday fikir var. Sa'id Emif degenden Sa'id Emif'tiler Paşa Ahrankısı tarafından Tokay tarafının üstünden gözetleyici itip bilgilengen deyip akşa alıp turgan deyip deytiler hatta kimlerdir. Mında söz çıktı. Jandarmiya arşivlarında işler kirkti beybi. Hazır bitinde 100 yıl oldu. İndi Oktyabr Revolüsyası'na da
Hazırda jandarmeriya arxivlarına koşunda kıyın mı? Bu bir soru. İkincisi, jandarmeriya arxivlarında Sa'id Emiyev'nin Toqay'ını küzetip ögeni, anın üstünden yazganı turunda dokumentlar var mı, saklanan mı? Архивларымда негізінде шул жандармерия фонды, милли архив турында бара. Ул бездә Казанда саклана. Ләкин ул никадәр тулы, никадәр анда баштан булган, ул нигә кергән, тупланган документлар исәнме, юкмы дигән мәсьәлә килеп чыга. Менә мин караган документларны инде бөтен алу бик бай архив инде. Аны безнең әле нидә укганда университетта Мөхәммәд Мәгъдиев әйткән сүзләре мин хәтерлим. Беренчедән шул жандармерия фондына кергез, милли архивга барып, менә бу иң кызыклы фонд дип инде. Шуңа күрә инде аны сүзләрен искә тотып, мин инде күпмедер шөгыльләндем ул архив белән, ләкин яхшы беләм дип әйтә алмыйм. Менә Тукай буенча караган таба алмадым мин. Анда Сагит Рамиев бармы, башкамы, башка гомумән Тукай турында мәгълүматлар бик аз. Юк диярлек дәрәҗәсендә. Ни өчендер бу икенче мәсьәлә. Чөнки анда бик шактый бай фонд булырга тиеш бит инде. Без бит Совет вакытында большевик, почти большевик дип сүз йөрттеләр бит аны һәм башка. Нигәдер бик юк дәрәҗәсендә аны турында. Шуңа күрә инде монда әйтик Петербург, Мәскәү архивлары белән чагыштырып карар кирәк. Чөнки аның копиялары булырга мөмкин Петербургта, Мәскәүдә, менә шул юнәлеш белән барырга кирәк. Безнең архивларда юк. Мин таба алмадым. Bu yazışçılar nesine nigizlenip Sa'id Emiyev'e şunday yala yağalar diye beytim şik bildirirler. Рәшит әфәнде, бер генә ие. Менә без хәзер тагын бер зур проектны тамамлап киләбез. Тамамладык дип тә әйтеп була. Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык академик басманы. Менә андагы мәкаләләр арасында bir мәкалә бар, исемен хәзер оныттым инде мин аның. Анда нәкъ менә әйтелә, Галимҗан Ибраһимов тарафыннан әйтелә, менә хәбәр булды, Сагит Рамиев ул охранканың агенты булды дип. Үзегез беләсез, безнең менә Галимҗан Ибраһимов ул зур авторитет иде. Шулай бит заманында. Һәм аның да әлбәттә ниндидер язучылар белән төрле мөнәсәбәтләр булган иде. Һәм ул теге бу безнең әйтик буржуазный язучы дип язучыларны теге совет чорында инде бүләләр иде. Бу буржуазия язучысы, ниндидер тамгалар иде. Менә ул вакытта yazuşının, ayırım yazuşlarının diskreditация солы, ул аны охранка агенты итеп игълан итү. Шулай бит. Кай вакытта менә шулай фактларсыз, нисез язучылар ул вакытта да шулай дискредитировать итәләр, охранка агенты дип тамга сугалар, һәм ул тикшерелмичә, нитмичә гасыр давамында давам итте андый фикерләр. Әлбәттә, Азат Марсович дөрес әйтте. Моны ачыклау өчен без ул архивларны кат-кат карарга тиешбез. Ләкин шунысын да әйтергә кирәк. Менә Ибраһимов томнарын эшләп киләбез. Хәзер җәмәгать архив материалларын алу шактый катлауланды. Ничектер менә бу өлкәдә без иркен, ачык итеп төрле архивларга кереп, теләгән материалларны алу хәзер бер әйтик 10-15 фәлән ел элеккегәчә түгел. Ул кырып архивларына гына кырып булмый аңгышмасам, элекке 100 еллык архивка да күп проблемамы? Ул бар иде, ул мәсьәлә бар. 90-нчы еллар башында бер кадәр ачылган иде ул. Мөмкин иде анда кирип, аның махсус бүлмәсе иде, бар иде. Гражданнарны кабул итү бүлмәсе, анда заказ биреп,
кайбер нидеп сарап документлар белән буладыр, танышып буладыр. Һәм мин дә шулай шөгыльләндем, берникадәр шактан да бай дөресенкә инде. Безнең шул кулга алынган төрле шәхесләр, безнең допрослары һәм фотолары да бар, кызыклы ул архивта. Ләкин хәзерге вакытта хәтта менә бу милли архивка тапшырылган документлар алар бирелми хәзер. Мин әйтәм, 100 еллык архивкада күп проблемамы? Бар проблема, барса түгел, менә бу репрессия чор белән бәйле архивларга керү проблемасы бар. Хәтта милли архивта сакланалар, алар хәзер кертмиләр. Гәрчә бер 10-15 ел элек әле мөмкин иде. Ул ни белән шөгыльләнергә документлар белән, чөнки монда мәсьәләне чыганаталар, туган тумачалары, нәсел ниләре, оныклары бик каршы чыгалар. Димәк, бу нигә, бу әйбергә. Шуңа күрә шул сәбәп белән Мин аңлыйм, ансы репрессия безгә бәйле. 17-нче елга хәлле архивкада күп проблемамы? проблема түгел, юк проблема Ну, түгел. димәк, Сәгыйть Рәмиев ночыклап була инде. Була, ләкин ул юк, табарга кирәк эзләргә. Ул әлбәттә чистартылган дип уйлыйм берникадәр совет вакытында ул ниләр, фондлар. Ләкин мин әйтәм, аны параллель рәвештә, әйтик, нигә копиялар киткән кайдыр Мәскәүгә, Петербургка киткән копияларны эзләргә кирәк. Бик зур рәхмәт. 24 декабрь җомга көнне 14 сәгатьтә димәк сезне милли китапханәдә көтеп калалар. Барчагызга да хәерле, имин, уңышлы көннәр теләп калам.